Исәнмесез, яшь каләмдәшләрем, дусларым. Нәрсә ул әдәби иҗат? Әдәби иҗат ул мөгъҗиза. Тормыш материалын кеше күңеле аша уздырып, зиһен бойлыгы аша уздырып, тормыш тәҗрибәсен кулланып, язмыш иҗат итү. Чөнки әдәби иҗат ул әдәби әсәр, ул язмыш елъязмасы. Менә шушы эш, иҗади эш, әдәби әсәр иҗат итү, ул инде мөгъҗиза тудыру дип атала. Димәк, язучы эше, язучылык ул бик җаваплы эш. Чөнки ул бит күргәнне, белгәнне генә язу түгел, ә синең үзеңнең күңел бойлыгыңны, хыялыңны, тәҗрибәңне, гомумән бөтен булган тормыш гыйбрәтен һәм тормыш үрнәген кушып, ниндидер бер яңа бер язмыш тудыру. Менә шуңа күрә әдәби иҗатка киләсез икән, әдәби иҗат белән шөгыльләнәсез икән, димәк, сез әзер булыгыз. Сез бик җаваплы эшкә тотынасыз. Чөнки сезнең язган әсәрләрегездән кеше үзенә үрнәк я гыйбрәт ала. Ягъни яшәргә өйрәнә. Яки ниндидер бер тормыш авырлыгын җиңәргә өйрәнә. Үзенең язмышын тудырырга, үзенең язмышын алып барырга өйрәнә. Менә шуңа күрә әдәби иҗатка килү ул бик җаваплы. Үзенә күрә шулай ук язмыш әйбере. Шуңа димәк, әдәби иҗатта берничә момент бар. Ул тормыш материалы. Димәк, язучы кеше тормыш материалын яхшы белергә тиеш. Икенче, Ходай Тәгаләдән кергән һәм ана сөте белән бирелгән сәләт, ягъни талант, язу куәсе. Һәм өченчесе инде шушы иҗат материалын тормышка ашыруда ниндидер бер инструментарийлар куллана белү. Ягъни әдәби чаралар куллана белү, әдәби алымнар куллана белү һәм шушы тормыш материалын үзенең сәләтен, күңелен һәм зиһен бойлыгын аша үткәреп, шушы иҗат инструментлары аша ярдәмендә тормышка ашыра белү. Менә димәк, өч кенә момент бар, бик күп түгел. Ләкин аларның барысы да язучы кешедән бик зур көч таләп итә. Әлбәттә, иң авыры әсәрне язу. Тормыш материалын үзләштердегез. Шактый тормышны өйрәндегез, тәҗрибәгез булды. Инде Ходай Тәгалә сезгә сәләт тә биргән. Талантыгыз да ташып тора. Менә инде өченче момент ул инде әсәрне гамәлгә ашыру, әсәрне язу, иҗат итү. Ягъни ниндидер бер геройның язмышын иҗат итү. Менә монда инде яңа көчләр сорала. Чөнки нәкъ менә безнең остаз белән шәкерт эше, шәкертлек мәктәбе дип әйтик, остазлык мәктәбе нәкъ менә шушы эшне алып бара. Талантлы, тормыш тәҗрибәсен шактый туплаган яшь каләм иясенә язу куәсе булдыру һәм аңа төшендерү, иҗат һәм менә шушы язу, сызу серләренә төшендерү. Бүгенге менә безнең эшебез, шушы остазлык мәктәбенең төп эше инде шушы оста итеп яза белү күнекмәләре бирү. Алар бик күп төрле. Менә әйтергә була, ул әлбәттә шигырьгә, шагыйрәне иҗади эшкә ул инде бертөрлерәк көймәлдә кирәк була инде инструментлар. Прозага башкача кирәктер. Драматургиягә. Быел минем шәкертләрем арасында прозаиклар күп булды. Чәчмә иҗат белән шөгыльләнүчеләр шактый булды һәм нигездә шушы чәчмә әдәби әсәрләр тудыруга багышланды безнең дәресләребез, сабакларыбыз. Мин бик канәгать быелгы мәктәптән дип әйтик инде, дәресләрдән, чөнки бик тырыш, ничектер үзләренең күңелләренә шундук минем авызга чыккан һәр сүзне, һәр күнекмәне,
һәр киңәшне үзләренә йолып алып, күңелләре аша үткәреп, әдәби әсәрләрендә куллана белүчеләр булды. Шуңа күрә мин кызларга, җегетләргә быел бик рәхмәтле. Һәм проза әсәре язу күнекмәләре булдырырга кирәк булгач инде, әлбәттә, иң төп игътибарны мин быел җәлеп иттем композиция төзү эшенә. Чөнки шигырьдә ул бераз аһәң белән алып барыла. Ниндидер бер поэтик кызыклы алымнар кулланып та шигырь төзеп була. Аның үзенчә формулалар да бар. Ягъни ниндидер бер хисси, романтик, шартлы романтик, символик, образлылык аша да шигырьне язып була. Һәм аның да үз композициясе бар, әлбәттә. Без аны былтыр сөйләштек ул турыда. Менә быел чәчмә әсәрләргә никадәр бит композицияның кирәклеге, аны белергә кирәклек турында сөйләштек. Һәм бик кызыклы тәҗрибәләр. Чөнки композиция ул сюжет кына түгел. Күп кеше аны буталды. Менә быелгы беренче дәресләрдә минем шәкертләрем арасында сюжет төзебез инде, менә кешенең язмыш барышы, тормыш барышы, гыйбрәтле ниндидер бер сабаклар алу. Юк, калай гына түгел, композиция ул сюжет аның бер элементы гына. Анда башка төрле бик күп чараларда кулланыла. Анда ниндидер өстәмә жанр моментлары, өстәмә эссе, лирик чигенеш моментлары, тарихи чигенеш, ягъни фикри чигенеш, фәлсәфи чигенешләр бар. Менә әсәрне тулыландыру өчен, әсәрне мәгънәлерәк итү өчен, әсәрне образлырак итү өчен менә бу моментларны да куллана белергә кирәк иде. Һәм быел мин аларны, яшьләрне шактый бу күнекмәләргә өйрәттем дип уйлыйм. Бигрәк тә менә мин аерым биремнәр бирдем төрле әдәби парчалар язарга, нидер бер символлар белән итәргә, образлар белән итәргә, һәм шулар тирәсендә фәлсәфи мәгънә чыгарып, мәгънә уены уйнарга өйрәттем. Һәм шулай ук фәлсәфәгә, диалог культурасына өйрәттем. Чөнки диалог төзү ул бик җаваплы әйбер. Менә хәзер соңгы вакытта бигрәк тә яшьләр прозасында диалогсыз гына әсәрләр язу китте. Ул инде очерк стиле. Вакыйга языла, сөйләнелә, ләкин сөйләм юк. Ягъни сөйләшү юк. Димәк, вакыйга юк. Ике герой, өч герой арасындагы вакыйга юк. Әйтеп кенә әйтелә. Барысын да автор үз өстенә ала, һәм ул үзенчә инде әдәби очерк тудыра. Ә безгә бит әдәби әсәр кирәк. Әдәби әсәрдә җанлылык кирәк, эмоциональ бойлык кирәк, образлар персонажларның, тере персонажларның сөйләм бойлыгы, зиһен бойлыгы һәм шуның аша инде аның язмыш бойлыгы кирәк, тормыш бойлыгы. Менә шушы әйберләрне аңлатырга туры килде. Һәм менә дигән диалогта гына торган әсәрләр яздык хәтта. Диалог культурасын өйрәнү өчен диалогта гына торган әсәрләр яздык һәм бик матур тәҗрибәләр килеп чыкты. Аннары инде менә бер әсәр эчендә башка әсәрләр куллану. Мәсәлән, ниндидер бер легендалар монда, ниндидер бер сөйләкләр монда, халык мирасыннан ниндидер бер гыйбрәтләрме, шагыйрәнә текстлармы, фәлсәфи чигенешләрме, менә буларны шулай ук әсәр тукмасына кертеп җибәрергә өйрәттем дип әйтә алам. Чөнки чынлап та менә соңгы әсәрләрендә карап торам, инде газета, журналларда басылган әсәрләре булды. Минем укучыларым шактый куллана белгәннәр аны. Композиция дигәннән, безнең композициядә әлбәттә сюжет иң төп элемент. Аны инде баштарак мин бик җүрген әйтеп китсәм дә, теге сюжет ул бер элементы гына дип, ләкин төп элементы сюжетның үзенең үстерелеше, конфликт, кульминация һәм чишелеше бар. Һәм менә шушы чишелеш моментында мин аларны шактый быел күнекмәләр булды, өйрәттем. Ничек итеп әсәрне тәмамларга. Әсәрне тәмамлау ул әсәрнең уңышы дигән сүз. Шуңа күрә мин әйтәм, әсәрне яза башлаганда сез әсәрнең ничек тәмамлануын белергә тиешсез. Чөнки ул сезне алып бара. Билгеле бер тәртиптә, шушы бер план нигезендә шушы чишелешкә алып бара. Язмыш чишелеше. Шуңа күрә әсәрне тәмамлау бик мөһим әйбер.
Һәм татарның хикәясендә, татарның прозасында новеллистик битем хөкем сөрә. Нигездә, менә ул Шәриф Камалның беренче хикәяләреннән башлап, хәзерге безнең прозаикларыбызның хикәяләрендә үк новеллистик битем өстенлек итә. Ягъни көтелмәгәнчәрәк битем. Аның сюжет материалы да бик үк тапталмаган, бик ординар ук булмаган материал булып, аның тәмамланган өлеше дә көтелмәгәнчә булса, менә ул чын татар хикәясе була. Ул гомумән төрки хикәя. Ул төрекләрдә дә шулай, башка халыкларда да шулай, казакларда да моны өйрәнгәнем, укыганым булды. Көтелмәгәнрәк битем. Чөнки ул төрки дастаннардан ук килә. Борынгы төрки традицияләрдән ук килә. Көтелмәгәнчә новеллистик битем дип атала инде ул. Менә шуңа күрә бу әйбергә дә шуның өстенлек иттем, сезгә дә әйтәм. Татар прозасы ул көтелмәгәнчәрәк, сискәндереп, тетрәндереп, күңелләрне ойкап, чайкап бетәргә тиеш. Ягъни ул сезнең күңелне нык тәэсир итә, укучының күңеленә тәэсир итә, һәм аны дулкынландыра, һәм аңа сабак бирә, һәм ул аның күңелендә мәңге калачак. Мәгънәсе язмышы белән бергә. Менә шуңа күрә, менә бу моментка игътибар иттем быел. Ягъни сюжетның тәмамлануы, чишелеше, вакыйгаларның үстерелеше генә түгел, ә чишелеше. Чөнки вакыйгаларны иеп әллә күпме дәвам итәргә була. Ләкин аны хәл итү, аны чишү һәм мәгънәсен чыгару ул бик мөһим була. Тагын бер әйбер, безне еш кына сорыйлар, нәрсә ул әдәби әсәр? Әдәби әсәр нәрсә ул? Һәм аның кайсы якларына игътибар итәргә? Гомумән ул менә иҗат. Баштан ук башлап киттек бит, нәрсә ул иҗат дип. Әсәр нәрсә ул? Әсәр нәрсә эшләргә тиеш? Укучыга ничек тәэсир итәргә тиеш? Шул яклап караганда, әсәр ышандырырга тиеш. Мин иң беренче әйтәм, төн дәресләрендә дә әсәр ышандырырга тиеш. Хәтта фантастик әсәрдә, хәтта әкият тә ышандырырга тиеш һәм җылатырга тиеш. Билгеле бер моментта. Яки көлдерергә тиеш. Ягъни ышандырырга тиеш. Эмоциональ яклап та, сюжет ягыннан да, материал ягыннан да ул ышандырырга тиеш, ихлас булырга тиеш. Менә бу беренче. Икенче, әсәр уйландырырга тиеш. Ягъни әсәр мәгънәле булырга тиеш. Һәр персонажның үзенең мәгънәсе булырга тиеш. Һәм әле соңгы йомылкап иткәндә, әсәрнең үз мәгънәсе булырга тиеш. Фикере булырга тиеш. Ул инде идеядан килә. Чөнки әсәрнең бит темасы бар, идеясы бар. Шушы идея проблема дигән сүз. Шушы проблеманы хәл итү мәгънәгә алып чыга. Ул нәкъ менә шул чишелеш белән бәйләнгән. Мин әйткән, көтелмәгәнчә. Шундый тетрәндергеч чишелештә бер мәгънә чыгарга тиеш. Менә шуңа күрә уйландырырга тиеш әсәр. Аннары әсәр тәрбияләргә тиеш. Әсәр ул үзенчә бер сабак бит инде ул. Кеше укый, укучы укый һәм гыйбрәт ала. Яки үрнәк ала. Ике генә әйбер бар әдәбиятта. Гыйбрәт алу, ягъни булай эшләргә ярамый, яки үрнәк алу. Менә шулай булырга кирәк икән дип. Әдәбиятта ике генә шундай, онсы инде мин уйлап чыгарган әйбер генә, ләкин башка төрле оттеноклары да бар. Ләкин нигездә шушы ике тирәдә бара. Аннары кешенең күңелен, күңел халәтен үстерергә тиеш. Кешенең күңел байлыгын, эмоциональ байлыгын үстерергә тиеш. Ягъни хисси моментлар биреп, кешенең күңелен тәрбияләргә тиеш. Әле ул без әйттек, менә тормыш тәрбиясе турында, әхлакый тәрбия турында әйттек, йола тәрбиясе турында әйттек. Ә инде менә кешенең күңеленә матурлык сала белергә тиеш. Матурлык хиссиятын үстерә белергә тиеш әсәр. Ниндидер бер эстетик тәрбия бирергә тиеш инде, галимнәр теле белән әйтсәк. Менә андый максаты да бар. Әсәр шушыннан ук килеп чыга, дулкынландырырга тиеш. Әсәр дулкынландырырга тиеш. Җылау, көлү, башка төрле халәтләрдә булырга тиеш укучы укыганда. Менә шушы тәрбия, чөнки аның ул әхлакый чисталыгына тәэсир итә, аның ичке байлыгына тәэсир итә. Укучы кара кызык икән дип кенә укымасын. Карале дип җылардай булып, яки бөтен күңелен кысып, шундый сыгып, үзенең бөтен хисләрен белән, бөтен үзенең үткән тормышын искә алып, бөтен хыялы белән хисләнеп укырга тиеш. Менә шундый таләп тә булырга тиеш. Әсәр синең телеңне камилләштерергә тиеш.
укучының күңелен камилләштерергә тиеш, тел тәрбиясе бирергә тиеш. Күңелен, телен, күңел телен хәтта дип әйтик инде. Бу очракта бернинди хата да түгел. Ягъни татар укучысы синең әсәрне укыгач, татар теленә хөрмәтен арттырырга тиеш. Һәм шушы татар теле бойлыгын үз тел бойлыгына алып, үзенең телен камилләштерергә тиеш. Ягъни без тел тәрбиясе бирергә тиеш булабыз. Сөйләм тәрбиясе, стиль тәрбиясе. Шундый максатта бар. Аннары әлбәттә милли тәрбия. Татар укучысы, язучысы үз әсәрен язганда, ул милләтче булырга тиеш. Әгәр татар гаиләсе турында яза икән, ул татарның милли гаилә кыйммәтләрен бирергә тиеш. Андагы бөтен булган йола моментларын. Мин әйтим теге, ул үз максат түгел. Ләкин менә шушы әсәрне язу барышында синең күңелеңдә бер милли устав утырырга тиеш, бер милләтче утырырга тиеш. Ниндидер бер күзгә бәреп тора торган түгел ул, бәрелеп тора торган түгел. Ләкин әкрен-әкрен генә детальләр аша, образлар аша, сурәтләүләр аша, тел бойлыгы аша син татар баласын, чын милләтче, милли баланы тәрбияләп, милли укучыны тәрбияләп белергә тиеш булабыз инде без. Аннары әсәр өмет тудырып калдырырга тиеш. Бер генә әсәрегездә геройны, андагы геройларны менә чәченнән тотып, йөзе белән пычракка батырып калдырмасын иде. Чөнки ул укучыда әлбәттә ул бер кызгану хисе уятырга мөмкин, ниндидер бер гыйбрәт тә бирергә мөмкин, ләкин аны тәрбияләми. Өмет иң зур тәрбия. Чөнки өмет ул ышану дигән сүз, хыял дигән сүз, киләчәккә ниндидер бер яңа ниятләр кору, планнар кору, бәхеткә ымсыну дигән сүз өмет. Ә бу бик зур хис, бәхеткә ымсыну. Менә шуңа күрә өмет тудырып калдырырга кирәк. Якты бер, хәтта иң авыр вакыйганы сурәтләгәндә дә, урысча әйткәндә, бер просвет булырга тиеш. Бер маяк уты булырга тиеш. Менә шушы әйберне ни өчен без Голливуд фильмнарын бөтен дөнья караган вакытында бит. Хәзер дә карыйбыз. Чөнки менә шушы алар бер чараны дөрес кулланалар. Алар һәрвакытта да ахырда өмет калдыралар. Инде бер җиңү моменты калдыралар. Бер хыялның тормышка ашыруын калдыралар. Менә шуңа күрә татар хикәясе дә ул өметле хикәя, өмет өчен язылган, өмет тудыру өчен. Чөнки болай да авыр тормышта әдәбият кешенең күңелендәге өметне, хыялны саклап калырга тиеш. Электән шулай булган ул. Дастаннарда да шулай булган, хикәятләрдә шулай булган, әкиятләрдә хәтта шулай булган. Әкиятнең гомумән төп максаты ул өмет, батырның җиңүе, өмет тудырырга тиеш булган. Безнең әкиятләрдән әллә ни аерылмый әдәби иҗатыбыз. Менә шундыйрак тиешләр бар, ләкин иң төбен әйтәм хәзер сезгә. Иң мөһим әдәби әсәр ни өчен языла? Ул укучыда гражданлык позициясын тәрбияләү. Укучы үзенең гражданин булуын, шәхес булуын, кеше булуын искә төшерсен һәм үзендә шушы автор биргән шартлар белән, автор куйган тормыш материалы белән, иҗат материалы белән, язмыш материалы белән үзен чагыштырып, үзенең дә шәхеслеген ныгытсын, үзенең дә гражданлык позициясын ныгытсын иде. Мин милләтче буларак кына түгел, кеше буларак, әхлакый чиста, милләтне сөючән, кеше язмышларына битараф булмаган һәм иҗади тоемы булган кеше булырга тиеш. Менә шушы позицияны бирә алсак, безнең әдәби әсәр инде үзенең максатына ирешкән булыр. Менә шушындыйрак таләпләрнең тормышка ашырырга, шуларны куллана белергә һәм шушы максатларга ирешергә әгәр насыйп булса, безнең әдәбият һәрвакытта да югары дәрәҗәдә булырга тиеш.